тату парга буршу кермейді біздің халық. Алар бірге, алар 32 ел бірге жыр сәнғатында. Көңілсіз имеш-мимешлерге біз аларға иқтибар етмейміз. Чөнки біз бәхетле дип кенә җавап кайтаралар. Һәм әлеге бәхетле гаилә бүген ашыктан-ашык әңгәмәбезгә әзер. Рәхим итик. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта моңлы, җырлы, тату, безгә һәр вакыт үрнәк гаилә Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов. Хайырлы көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәннәрмесез, саулармысыз? Хайырлы көн. Зәйнәп апа, ел бер дә гади түгел, килешәсездер. 20 соннары да шуңа күрсәтеп торадыр инде ул. Менә шушы алдан әйтеп булмаслык вакыйгалар, билгесезлеккә сез ничегрәк карыйсыз? Билгесезлеккә дип син куркытма әле. Нинди билгесезлеккә? Инде әлбәттә алдагысын, нәрсә буласын белеп булмый. Нишләтәсең бит? Инде галимнәр шулай дигәчтен 20дә 20 ниндидер бер аның секретлары, ниндидер бер сихрилеге бар дигәчтен бардыр инде. Әмма китереп, ачып күрсәтмичә галәмнең киңлекләрендә нәрсәләр көткәнебезне инде белеп булмый. Зөфәр абый, сезнең өчен бу ел ничегрәк уза? Сез бит әле бизнес кешесе хәзер. Ничек дiyeydim? Бер дә диләр бит хәзер бизнеска. Булды инде. Юк дип әйтеп булмый. Чөнки ул килгән илгә килгән бөтенебезгә килә инде. Шуңа күрә һәрбер кешегә безнең тыңлаучыларыбызга ничек тәэсир иткән булса, безгә дә әлбәттә тәэсир итте. Шундый дисем килә, әлбәттә исәнлек саулык булсын, эшләребез анысы үз урынына әкренләп баса. Һәр гасырның бит үзенең булгаурлыгы булган дип әйтәсем килә. Шуны искә төшерәм, узган гасырда безнең битен бабайлар, әбиләр нык авырлыкларын күп күргәннәр. Гасыр башыннан шул Рус-Япон сугышлары белән башланып, тәмам барган. Шуңа күрә әле мин уйлап торам, 20 бу гасырның 20 елын бик әйбәт кенә яшәдек. Бу 20нче елда килеп чыкты инде мондай афат. Теге әйтәләр узганча булсын. Узганча гына булсын, бөтен булган бу гасырдагы авырлык шуның белән генә бетсен дип әйтәсем килә. Аны шулай булсын инде чынлап та. Инде менә җырлар темасына кайтабыз икән, сез инде шундый легендар бар. Җырларыгыз мәгънәле. Җырлаганда шул җырга нинди тәм, нәрсә салып тапшырасыз? Зәйнәп апа. Рәхмәт инде. Булай итеп зурлап, якын итеп легендар дип әйтүегезгә. Сез моңа лаеклы бит. 30 елдан артык инде сәхнәдә булу, моны дәлилли, моны исбатлый. Рәхмәт халыкка һәр вакыт менә инде безне көтеп алды. Чыгыбыз беренче елларда шушы чыккан көннәрдән бирле яратты. Һәм инде әлбәттә без инде аның мәхәббәтен югалтмаска тырыштык. Мәхәббәт бит инде ул халыкны анысын Эленә тирәңне хөрмәт иткәндә яратканда ул туа билгеле, шулай бит. Шуңа күрә инде без җырларыбызга беренче чиратта халыкка чыккан җырларыбызга без үзебезнең мәхәббәтебезне салдык. Сүзләрен, аның язылган, композитор тарафыннан язылган көйләрен, моңнарыбыз белән баятып без әлбәттә яраткан үзебезнең татар халкына, үзебезнең милләттәшләребезгә аны тапшырырга тырыштык. Менә шулай ул инде иҗат туды, иҗат менә шулай безне бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер алып килде, алып барып җиткерде. Үстимәсен сезгә шуннан да бүген дә сокланырлык шундый яшь матурларсыз. Зөфәр абый, сезнең җырларыгыз менә Зәйнәп апа белән җырлаганда һәр вакыт мәхәббәт, татулык, гаилә бердәмлек, алар дөреслеккә өйрәтә. Җырларыгыз сез репертуарыгызга сайлап алган, ул нинди булырга тиеш? Җырларыбызда тәрбияви ягы да бардыр аны. Гаиләләрен саклап калу, бер-береңә хөрмәт, мәхәббәт, улларга хөрмәт, һәм дә туган якка, илгә, гомумән дөньяга мәхәббәт. Без аны уйлап бер кашында менә шулай булсын дип уйлап эшләмибез. Күңел халәтенә туры килә икән. Зәйнәпкә аның җыры туры килә. Мин шундук күрәм. Бу синең җыр дип, Зәйнәп әйтә, бу җыр синеке дип. Дуэтларга дигән җырны әлбәттә ул инде безнең ничектер уртак бер тема булырга тиеш. Безгә кагылышлы да, тирәнгә кагылышлы да. Мәхәббәт кенә Зөфәр абый. Мәхәббәт кенә түгел, монда күбрәктер дә миңа калса, мәхәббәтнең бит төшенчәсе бик киң, бер генә теге тар гына түгел. Шуңа күрә
Зейнеп нәрсә кушылып Юк, әйтәсең юк. Син темага карата менә сайлаган җырлар мәхәббәт кенә булмады. килә? Бүтән дөрестә инде менә Зөфәр әйтте бит чынлапта. Тормышка кагылган, татулык. Гаиләдә генә түгел, бүтән әйләнә тирәдәге менә шу татулыкны әлбәттә һаманда өндәү белән сугарылган җырлар. Һәм инде әле дуэтларга килгәндә мин шуны әйтәм, күбрәк менә безнең сайлаган дуэтларны Зөфәр әйдә менә җырлыйк әле. Зөфәр абый да килә. Әйе, аның тәкъдиме Беренче белән тәкъдим. күбрәк. Әйе, менә шундый җырлар да күп булды. Кайбер җырларның менә сиземлек була. Беренче ишетүдә Зейнәп бу җырның киләчәге бар дип. Менә гомерләр зая узмасын безнең бит инде легендар җыр. Янымда син булсаң, кара булсам каралам, без булсам бузылмам. Яни беренче ишетүдә Илгиз Баязитов Варшава концерт белән килгәч бу җырны алып килеп тыңлатты да. Зейнәп әйтәм бу җырның киләчәге булачак. Гомерләр заязмасының Зифа апа Нагаеваның кассетасыннан Башкарып китегез әле шуннан бер өлешне. Тамашачылар сагынды бу җырны, мөмкин булса. Yalısın duymasa açılmay güller Aynında yıldızı var vay yaktıra tünler Birimiz için bir biz kire Birge vardır ciğerlere Dünyaları nişikine ağır bulmasın Kanatlarım sığmasın Ömürler zaya uzmasın Kökler var parlarına Ömür yurasın Arsızlığına kışlarda bir Uya kırılmay Yılgada bitmiki yarsız Yılga bulalmay Bir biz için bir biz kire Birge vardır ciğerlere Dünyaları nişitine ağır bulmasın Kanatların sığmasın Ömürler zaya uzmasın Kökler var parlarına Ömür yurasın Zeynep апа, күңел кайчан җырлый ул? Сезнең күңел кайчан җырлый башлый? Һәрвакыт Һәр вакыт. миңа әти кечкенә чакта бу кыз бер җырламыйча йөрер микән? Һәрвакыт кычкан чыпчыгы кебек һаман сайрап кына тора дип әнигә әйтә торган булган. Гел җырлап йөрим. Әмма менә дөресен әйткәндә кәефнең булмаган чаклары да була. Әмма бу вакытта да шул кайвакыт күңелгә моңсу җырлар белән кайвакыт шулай күңел җырлап куеп инде нидә күңел тынычланып куя. Дөресен әйткәндә ул без дә бит кешеләр инде. Күңелләребезгә хас моңсулык бар, кәеф күтәренкелеге шуңа күрә шундый кәеф күтәренкелеге вакытта әлбәттә настроение кәефе ул бит инде икенче вакытта күбрәк җырлыйсы килә инде. Җырлый Зейнәп кайвакыт мин Табак савыт уяу йоклаган вакытта кайвакыт аның саташуы җырлау белән дә була. Йоклаганда җырлый валлаһи. Менә бит инде күңелдә җыр булса йоклаганда да җырлыйсың. Зөфәр абый, сез тормышта илһамны кайдан аласыз? Кайда яшисең ул? Илһам дибез, муза дибез. Ул Сез кайда? теге ничектер баналь булса да әйтәләр бит инде. Һәрбер көннең иртән торуга Аллаһка шөкер мин исән саумын, якын тирәләрем, туганнарым, якыннарым исән саулар, мин күрә алам, сулый алам, шушы аякларым белән җиргә басып, атлап сөйләшә алам дигән Мөһиме. мәгънә белән башлана дип әйтәсем килә. Әлбәттә илһам бул якын тирәдән булырга тиеш. Минем өчен ул гаилә, әлбәттә малайларыбыз, улларыбыз, Булат Фуат, Зейнәп һәм әлбәттә шушы якты дөньяның матурлыгы, шушы матурлыкны күрә белү, булар һәммәсе бергә әлбәттә илһам бирә дип әйтәсем килә. Менә яшьлектә барып чыкмаган эшләр бардыр. Бүген алар барып чыксын өчен сез нәрсә эшлисез? Менә тәҗрибә диде Зейнәп апа. Дөресен әйткәндә, мин үземне бер кырлыгына дип әйтмәс идем. Мин үземнең табигатьтән салынган күп кырлылык бар һәм күп нәрсәне өйрәнәсем, күп нәрсәне беләсем килә дигән шушы табигатьтән салынган сәләт дип әйтим мин, шуны мин тормышта кулланып каласым килә һәрберсен. Сәләт, бит дөрес әйтәсез. Ялгышлыклар белән уралып бара, чөнки төрле факторлар бар дөньяда.
кішілік факторы бар. Аннан соң кайбер нәрсәне үлчәп бетермәү, үзеңнең бәяңне әзрәк кенә арттырып җибәрүләр. Шуңа күрә мин төрле өлкәдә үземне сынап карадым һәм сынап карыйм. Киләчәктә дә җырны әлбәттә төп эш әлбәттә. Безнең җыр булды, моң булды, чөнки дөньяга танылдык шушы җыр-моңнар белән. Хәзерге вакытта да Аллага шөкер халкыбызның озын көйләрендә авторлар, композиторлар җырларында җырлыйбыз. Ә инде менә синең сорауга шушылай җавап бирәм мин. Төрле өлкәдә мин үземне яшьлектән нәрсәдер эшләп бетермәгәнне хәзерге вакытта менә кулланып карыйсым килә, эшләп карыйсым килә. Барып чыкканнар да бар, Аллага шөкер. Бүгін инде сезнең байлыгы Зәйнәп апа күп. Сезнең өчен иң курыкканы бу дөньяда нәрсә? Bu dünyada en korkkanım indi mene gaileli kişi, balalı kişi elbette gailesinin ne birinin ziyan kilo turunda elbette min eytem ziyan kilo tukakında en birinci şartta balalı eni bularak elbette bolalarım hakkında min kaygırtam korkap qarayım elbette indi mene tän tugul gene biteli mene bu ne buldu planetalar bir tegizlikka tezildi parat planet qo'rqib qarayım men aytam dunyo bitmasin endi ya Rabbi Xudoyim Моның өчен дә борчу аласыз. Зәйнәп көндә карадың күккә чыгып. менә бу Азнакая кайткач та Казанда да чыга да карый. безнең яшьяктан Мин бик бергәләп ихтибар димим бик алай. капка төбендә теге йолдыз карап утырудан калган нәрсәгә инде бу йолдыз алтылды бу комета микән нәрсә микән кызык инде һәм инде дөресен генә әйткәндә бүгенге хәлләр барысы да куркыта алар өчен biz de cevaplı birinciden hem inanırga cevaplı kararga kirek bütünü birge şul uq tabiatı bizni saklау meselesinde de eğlenetire bu alaların saklauga da kelgende bütünsin korkup karayım. Min uramda yalgız gana bir bala yerse de ya bulmasa kırın bireninde karaş kursam şitte kişinin anarga min anarga ihtibarı nişe ketmeyim. Elbette var nesekege de indi yürek yanıp tura indi, yarsıp tura. Зөфәр абый. Мин Зәйнәп белән килешәм һәм әлбәттә ул балалар өчен безнең ничек дип әйтим, күңел борчыла. Алар эшли бездән дә яхшырак булсыннар дигән теләк белән һәр вакыт әйтелә торган сүз сугышларсыз булсын дөньяда. Dünyada менә тигезлек булсын, тынычлык, стабильлек булсын. Ул бүтән кеше өчен бик уңай йогынты ясый бит. Бүтән халык күңеле белән. Мин дә biz de şul turda хыялланабыз. Biz инде шушы матур сүзләр белән беренче өлешебезне әлегә тамамлыйк. Инде икенче өлештә тамашачыларны тагын да кызык бүләкләр, романтик очрашулар һәм инде көтелмәгән сюрпризлар көтәчәк. Безнең белән калыгыз. Көзге табигать, үз матурлыгы белән без тапшырубызны икенче өлешен зиннәтле сарайда дәвам итәбез. Зәйнәп апа, кеше бит ул үзе бер зур җиһан, гаилә тәңгәллеге, барлыкка килсен өчен күпме вакыт кирәк ул? Дөресен әйткәндә, гаиләне башлаганда ук бер-береңне хөрмәт белән башларга кирәк. Шул вакытта барысы да ничек куясың шулай әйләнә шулай бара да бара. Минемчә шулай. Хөрмәт. Мәхәббәт әлбәттә, мәхәббәт белән бергә хөрмәт булырга тиеш. Бер-береңә. Шул хөрмәттән соң киләсе адым мәхәббәт буламы инде ул? Беренче мәхәббәт белән кеше гашыйк була бер-берсенә. Шулай бит инде. Әйе, мин шуны әйтәсем килә. Менә тормыш итә, гел мәхәббәт белән явлас әйтәсем, мәхәббәт нәрсә? Ул бер-берен кочаклашып утыру, үбешү, шулай бит инде мәхәббәтне без шул сүзне әйткәч шулай аңлыйбыз. Әйе, шулай аңлыйбыз. Әйе. Кочаклашып утырып, я булмаса, ул бит инде гел бер-берин кырында теге матур сүзләр әйтеп кенә мин сине яратам дип, ягъни мәсәлән, әйме? Ул бит аңардан гына тамак туймый. Тормыш алып барып булмый. Тормыш алып барып булмый аның белән генә. Зөфәр абый да елмаеп куйды. Тесен кая барсын мин елмайм. Шулай үзебездә дә шулай бит инде, әйме, Зөфәр. Без бер сүздә әлбәттә Гаилә мәсьәләсенә килгәндә, чыннан да ул инде тормыш башлаганда, гаилә тормышы ул теге сабый бала кебек, яңа утырткан агач кебек дип уйлыйм мин. Дәл тамырлар ныгымаган, кәүсәләре ныгымаган, яңа гына үзебездә яшәрәк тормыш тәҗрибәсе юк, әле зирәклектә килмәгән ниндер теге тормышка гел шулай яшь булырбыз дип кенә карыйсың. Әле без әле иҗат кешеләре
Гомумән иҗат кешеләре, һаман яшь калырбыз, һаман яшь булырбыз, һаман сәхнәдә Яшь, йөрербез дип. яшь. Әйе, тормышта шулай ук яшь агач кебек әкрен-әкренләп ныгыйсың. Без дә шулай әкренләп ныгып, бергә булып һәр вакытта тормышта, гастрольләрдә, эштә шушы тормыш агачын тамырларын әкренләп кенә шулай ныгытып, гәүсәләрен, яфракларын матур итеп, чәчәкләрен үстереп киләбез дип әйтәм һәм шушы ук тормыш белән киләйнең тәҗрибәсе әлбәттә туплана, әкренләп зирәклеге килә. Кайбер кирәкмәс әйберләрне күрмәскә тырышасың, кирәкләрен күрергә кирәк, аны хупларга кирәк дип, гомумән инде ул алганда бер фәлсәфи нәрсә дип тә әйтсәм була, ул тормышка карасаң. Гел тирәнтен җитди итеп карарга ярамый бөтен нәрсәгә. Уен көлкедә булырга тиеш, кайбер моментларын тормышның уен көлкедән дә уздыра белергә кирәк. Зөфәр абый, тирән хисләр Зәйнәп апага карата сездә кайчан пәйда булды? Чын тирән хисләр, саф. Иң беренче күрүгә армия сафларынан кайткач та Мәдәният һәм сәнгать институты, ул вакытта культура институты иде. Армия сафларын бетереп кайткач инде мин шая егет булдым. Алай теге күп сөйләшеп тормыйдыр, үз сүземне әйтәдем дә куядыр, Зәйнәпне күрдем дә, озын толымлы, шибәр кыз. Бер карашта мәхәббәт. Әйе. Бу кыз минеке булырга тиеш дип әйттем һәм тирә-юньдә укый торган егетләргә әйтеп куйдым, егетләр бу кыз кырына килмәгез, ул минеке булачак. Менә рәсми статистика күрсәтә, яшь парлар беренче 3 елында иң еш аерылышалар икән. Моңсу тема әлбәттә. Ләкин мин бу сорауны Зөфәр абыйга бирәсем килә. Гаиләдә низаклар ничек хәл ителергә тиеш? Зөфәр абый. Беренчедән ул миңа калса, беренчедән ашыгып өйләнешү, бер-береңне белмичә, бер-береңне белән аралашып, холыкны белмичә, тормыштан, мәсәлән, синең гашык булган ул кызга нәрсә кирәк бу тормышта? Миннән нәрсә кирәк? Шуны уртага салып сөйләшеп, аңлашып, киләчәккә ниндер якын ара киләчәккә син планлаштырсаң, уй фикерең белән шул бер-береңне аңлап, ул вакытта безнең какой-то беренче 5 елда аерылу турында уйлау. Без укуны бетергә тиеш идек, бер-беребезгә ярдәм итешеп, институт культурада укуны, аннан соң урнашырга уя кирәк иде. Низакка алып барып җиткермәсен өчен, талашка барып җиткермәс өчен юлларын табасың. Менә ул төрле эшләргә урнаштыгаймы. Төрлечә менә бу тормыш дигән әйберне, менә тәгәрмәсен әйләндергә тырыштык төрлечә үзебездән. Менә юллар табып үзебез белән. Онда бит инде, мәсәлән, акча юк, студент вакыт әйме. Акча ничек иттереп табырга, барып әтиянеңнән сорап тора алмыйсың. Шуннан соң яңадан инде уйлыйсың инде, нишләргә кирәк? Ярар, өстәмә эшкә урнашасың, алай итәсең, булай итәсең, шулай итеп тартып алып барасың бит инде тормышны. Шулай. Гаилә иминлеген саклауда төп 3 корал. Сез гаиләнең төп ушагы, йөрәге. Гаиләдә имин яшәр өчен балаларыңны үзеңнең кырыңда тотырга, балаларыңны үзең тәрбияләргә, минем карашка инде. Имин булсын өчен һәр вакыт һәр яклап алырны яклау. Һәрбер ата-ана, һәрбер кеше үзенчә карый тормышка. Кемдер балачактан 12-13 яшеннән тормыш итәргә чыгарып җибәрә балаларын олы тормыш юлына. Улым менә кызым чыгып, үзең тормышыңны күр. Җаваплылыкка килеп кердек. Менә җаваплылыкка килеп керсәк, Зәйнәп әйтегез әле. Беренче җаваплылык сезнең гаиләдә кайчан пәйда булды? Өйләнешкәнчегә кадәрме, әллә өйләнешкәннән соң, бәлки беренче баланы кулга алганнан соңдыр? Юк, ул инде без танышып өйләнешергә дигәч, шундый уйлар килгәчтә, җаваплылык барлыкка киленчегендә. Чөнки яшьләр әйтәләр, без өйләндек, без әле аңламыйбыз үзебезнең бар икәнебезне, гаилә икәнебезне диләр. Күп менә танышлардан ишеткән бар. Бу ничек шулай? Туйга әзерләнгәндеме? Беренчедән шул да инде анда бит уртак хәл ителә башлый, туйга әзерләнүләрен әлбәттә бик дөрес әйтәсең, әйме шуннан ук һәм инде балдакларын алу, туй киемнәрен алу, аларны булдыру, шулай бөтен дефицит заманында без баштан ук җаваплылыкны без туйга кадәр инде алганбыздыр тормышка. Менә шуңа күрә без инде шулай сөйләшәбез. Кем ничек карый бит, анысы да бар. Кем ничек атлап китә дә, чынлап та яңадан ничек иттереп барып чыга анысы. Зөфәр абый, сездә бу җаваплылык ул беренче чиратта дуслыкка гына бәйлеме? Бүгенге көндә менә балалар гына яшәтә диләр. Күпләр хөрмәт кенә кала дип тә ишеткәнем бар. Сезнең гаиләдә бу беренче чиратта хөрмәт, балаларга җаваплылык белән бәйлеме? Балаларга карата, беләсеңме, әлбәттә егетләр, чын егетләр булып үссеннәр өчен ул әти өстендә күбрәк, әтинең күңелендә минем тәрбия булырга тиеш, дөрес чын иратлар булып,
гаилә башлыгы киләчәктә алар да гаилә башлыгы булачак бит. Һәм шуның да ничектер үзеңнең сыйфатларыңда, үзеңнең эшләгән эшләреңдә күрсәтергә тырышып, һәм әлбәттә алар күрергә тиеш, аларның әнисе Зәйнәпкә карата минем тормышта нинди хөрмәтем. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә. Siz bu mümkünde romantiktır әле. Зәйнәп аппага соңгы бүләгегезне кайчан ясадыгыз? Бер-берегезгә бүләк туры китерү бик авыр эшме? Көн сайын иртән чапы битләрен уып уятам, көн сайын. Бу гына җитәме Зәйнәп апа? Бүләк саналамы? Әллә тәмле ризыклар пешерә башлык, кыймаклар дисең монда. Бик уңга хуҗа бикә беләбез Зәйнәп апаны социаль челтәрләрдән дә Уңганын күзәтеп. белмим инде. Алар миңа аны моны әйтмиләр, сүз әйтмиләр, тәмле дип башлыйлар. Без бер-беребезгә бүләк дип әйтсәм инде. Аллага шөкер. Үзең бүләк, үзең генә бүләк. Миңа башка бер кирәк. Әллә нинди бүләкләр көтмим, бар булганына канәгать. Аллага шөкер, исәнлек, саулык булып, һәр көннең бүләк дип менә теге әйтәм, шундый да ул яши андый һәрбер нигә игътибар итә башлыйсың. Көннең кояшның ничек чыкканына, көннең яңгырына да сөйнеп дигәндә барсына да. Сөйнеп яшик. Шуңа без бик бәхетле шушы ноктада без соңгы сорауга да күчик әле. Бүген бер-берегезгә карап читтән нинди киңәш бирер идегез Зәйнәп апа? Әйдәгез Зөфәр абыйга. Дөресен генә әйткәндә, әйме яши. Әйтәләр инде менә әлләнди югары планкалар куйма дип, югары ниләр куймыйчы диләр. Юк, үзеңә барыбер куярга кирәк, нинди дә булса бер план, аны үтәргә тырышып, үзеңне һаман үтәргә кирәк, стимулировать итеп, үзеңә ничек тә булса этәргеч ясап, һаман да үзеңне күтәреп торырга кирәк. Тукталып калмаска, һаман
һаман эзләнергә һәм инде сүлпәнлеккә бирелмәскә яши бит инде утырып кына да торасы килә булганына кара матур булган икән бу дип әйтәсе килә. Юк, эзләнергә кирәк, матурлык һаман онытылырга кирәк. Зөфәр абый, Зәйнәп апа шундый яхшы кеше аңа сокланып туеп булмый. Аңа шулай да нинди киңәш бирерсез? Зәйнәпкә киңәшем шул, хәзерге вакытта ул иҗат белән һәрвакыт элеккечә дә элеккегә караганда да иҗат белән янып киеп яши, тукталып тормый беркайчан һәрвакыт яңа алымнар, яңа җырлар эзләп, яздырып, шуңа мин исем китеп карап торам, беркайчан да тукталып калмый һәм шушы юнәлештә һәрвакыт мин әйтәм, эшлә, җырла, һәрвакыт җырлаган сайын тавышың тагын да камилрәк. Чынлап та шулай җырланып, моңланып, матур булып, сайрап сандугачлар булып әле матур пар булып яшәгез, безне сөендерегез. Сез безнең өчен бик кадерле. Рәхмәт бүгенге тапшыруыгызга килеп безне сөендергән өчен, тамашачыларыбызны сөендергәнегез өчен. Шушы матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, исән сау булыйк. I just fade away. Fade away. I fade away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love I wanna, I'm trying to feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. It. Your love is fading. I feel. Тапшыруны партнеры Милли рестораны. Татар ашсу сәнгатен яңа яктан өйрәнегез. Ашыктан ашык әңгәмә кунаклары Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов бар серләрен ачтылар. Киләсе серләр инде киләсе очрашуда булыр, ә бүгенгә сау булыгыз.